Ура! Эти! Ура! Эни! Эти! Эни! Azat, nişlisin? Мен уйныйм. Машина мотор, зәңгәр, зур. Azat, tup, uyna. Әти, рәхмәт, туп мотор. Алсу, сен нишлисең? Мин уйныйм. Куян мотор, чиста. Алсу, мә курчак, уйна. Әни, рәхмәт, курчак мотор. Azat, sin zur, motor malay. Azat, бар, uyna. Алсу, сен зур, матур кыз. Алсу, бар, уйна. Песи, нишлисең? Мяу, мяу. Мин сөт эчәм. Сөт тәмле. Мин сөт яратам. Акбай, sin nişlisin? Хау, хау, хау. Мин ботка ашыйм. Ботка тәмле. Мин ботка яратам.